Дуслык йортының бинасы этномәдәни берләшмәләр өчен иң кыйммәтле бүләк. Биредә икенче катта 23 этномәдәни берләшмә урнашкан. Алар кунаклар чакырырга, иҗат коллективларының репетицияләрен һәм төрле җыелышлар үткәрергә мөмкинлек калган. Хәзер без татар-башкорт этномәдәни берләшмәсенә кирип чыгабыз. Біздің енді мында объединение тан деген біздің небіз уже 30 елға тола, шунын енді 5 елін мына бұл үйде өткіземіз. Милли ашларыбызны пішірәбіз, чайлар ішәбіз, репетициялар ішлейбіз. Дуслық деген ансамбліміз бар, бала чағыбызның, балаларының ансамблі бар, ялқын деген яшьләрнең ансамблі бар. Бір ен алышып, мында гірләшіп алабыз атна сайын. Кунаклар килеп йөрийме? Кунаклар постоянно килеп йөри. Мында делегациялар, була президентлар даже киләләр, безнең кабинетны күреп чыгалар. Без дә күрсәтәбез үзебезнең матур ковёрыбызны, тукайыбызны сөйлибез, җайлилне сөйлибез. Шулай итеп бик күңелле яшибез. Безнең центр бик яраталар. Зур бәйрәмләрдә кирип чәйләр дә эчәбез бергә этнокультурный центрлар белән. Яхшы, бик яхшы була бара. Башкаланың дуслык йортының 5 еллыгын бәйрәм итү кысаларында Астана шәһәренең Казакстан халкы ассамблеясының 21-нче сессиясы узды. Бу утырышта ассамблеяның этномәдәни берләшмәләре һәм иҗтимагый структуралары вәкилләре Казакстан халкының этникара килешүен һәм бердәмлеген саклау мәсьәләләрен күтәрде. Казакстанда яшәсәк тә, без туган телебезне саклап калырга тырышабыз. Туган телебезне онытмыйбыз. Шуннан да Казакстанда яшибез бит. Шуңа күрә мәмләкәт телен белергә тиешбез, өйрәнәбез, балаларыбызны да өйрәтәбез. Шунда гына без бердәмлекне саклап калырбыз. Дуслык йортының 5 еллыгын бәйрәм итү этномәдәни берләшмәләренең иҗади коллективлары катнашында зур концерты белән дәвам итте. Биредә һәркем үз халкының якты колоритын күрсәтә алды. Бу вакытта этнолингвистик мәктәпләре тәрбиянчеләре өчен Дуслык йорты фойесында төрле мастер-класслар һәм халык уеннары узды. Бүген бездә Дуслык йортының 5 еллыгына багышлап һәр этнолингвистик мәктәпләр үзенең милли уеннарын күрсәтә. Шулай ук татар-башкорт этнолингвистик мәктәбе бүген татар һәм башкорт милли уеннарын күрсәтә. Аларның эчендә ат чабышы, йомырка кашыкка салып йөгерү, капчыкта сикереп йөгерү, менә шундый уеннар күрсәтәбез. Безнең уебызча, нәкъ шундый эш-чаралар bütün milletlerini, bütün халыкларны, bütün мәдәниятlerini birleştirip, başka халыкларга, başka мәдәниятlerini, үзебезнең мәдәниятебезнең генә түгел, аларның да мәдәниятен күрергә бездә менә шундый мөмкинчелек бар. Кирмәне хәтерләткән түгәрәк зал Башкала дуслык йортының визит карточкасы булып тора. Биредә күргәзмә озонасы бизәлгән һәм казак халкының көнкүреш әйберләре җыелган. Көрпәләр, орсыклар, сандыклар, торсыклар һәм башка көндәлек авыл көнкүреше әйберләре. Шулай ук музыкаль инструменталар һәм тарихи кыйммәтне белдерүче бизәнү әйберләре. Кулланышта булган һәм берничә буын осталары туплаган энергия чыганагы булган агач әйберләргә кагылганда күп елларга элек күчереләсен кебек. Вакыт аяусыз чаба йөгерә һәм аның һәр көне тарихның бер өлеше булып китә. Шулай ук безнең ата-бабаларыбызның үткәнен белү мөмкинлегебез дә әзәя бара. Шуңа күрә мәдәни мирасын саклау безнең өчен иң актуаль бурычларның берсе булырга тиеш. Башкаланың дуслык йорты һәм Астана шәһәренең Казакстан халкы ассамблеясы бу бурычны бик яхшы итеп башкара дип уйлыйбыз һәм без аларга бу эштә зур уңышлар телибез. Адилат Хубатова, Баржан Качаканов, Татарлар, Астана шәһәре, Казакстан.